Исәнмесез, хөрмәтле дуслар, здравствуйте, уважаемые зрители. Сезне Шаян ТВ каналы Казан кооператив институты белән берлектә үткәрә торган Татарстан матбугаты көненә багышланган онлайн концертта сәламлибез. Мы рады приветствовать вас на онлайн-концерте в честь Дня татарстанской прессы. Данный концерт организован на базе Казанского кооперативного института первым татарским детским телеканалом Шаян ТВ. Мы поздравляем с профессиональным праздником наших коллег, журналистов, которые в этот сложный период работали на передовой, так же, как и медицинские работники, сотрудники полиции и волонтеры. Шушы катлаулы чорда медицина, полиция хезмәткәрләре, волонтерлар белән алгы сафларда булган матбугат хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәм белән тәбрик итәбез. Сезнең өчен әлеге онлайн-концертта татар эстрадасының танылган җырчылары белән бер рәттән Сейлән татар балалар җыры телевизион фестивале җиңүчеләре дә чыгыш ясаячак. Для вас на этом онлайн-концерте наряду с известными певцами выступят и победители телевизионного фестиваля татарской песни «Сейлән». Ну а прямо сейчас для приветствия позвольте передать слово депутату Государственного совета Республики Татарстан, ректору Казанского кооперативного института Алсу Рустемовне Набиевой и исполнительному директору телеканала Шаян ТВ, главному редактору Рамиле Ахмедзакировне Сахабуддиновой. Рахим итегез, хөрмәтле кунакларыбыз. Сезгә сүз, исәнмесез. Хөрмәтле тамашачылар, без бик шат сезне Казан кооперация институтының сәхнәсендә алкышлап кабул итәргә бүген. Без бик шатланабыз безгә шаяннар килгәннәренә. Һәм безнең хөрмәтле Рамилә ханымга да рәхмәт әйтәсебез килә. Һәм барыгызга да. Без инде Казан кооперация институтында бу концертларны дәвамлы буларак, традицион формада буларак дәвам итәбез. Без аны башлаган идек бу эшне бер ай ярым элек, һәм дә бу концертлар менә бүген шаяннар да килеп җиттеләр. Шундый сәләтле балалар, шундый сәләтле өлкәннәр, аларны тәрбияләүчеләр. Сезгә бик зур рәхмәт. Һәм минем әйтәсем килә, безнең Казан кооператив институтында гомумән бик сәләтле балалар укыйлар. Менә алар быел 11-нче сыйныфны бетерәләр, 9-нчы сыйныфны бетерәләр. Һәм барысы да безгә килеп, безнең бик тә телисебез килә, шундый шаян шикелле сәләтле кызлар, егетләр килсеннәр дип безгә быелда. Һәм инде минем әйтәсем килә, безнең бу концерт караучылар аудиториясы да бик киң. Безне бүген карыйлар бөтен Россия күләмендәге татарлар, якташлар җәмгыятендәге татарлар, башка субъектларда да, һәм Европа илендәге татарларыбыз да карыйлар. Мәсәлән, мин белән бүген безне Лондон карый, Бөек Британия, Германия татарлары, Төркия татарлары, Финляндия татарлары. Без сезгә барыгызга да зур сәламнәребезне юллыйбыз, хөрмәтле безнең якташларыбыз. Без сезне Казанга чакырабыз бу изоляция вирус белән бәйле мәсьәләләр беткәч. Һәм инде бүген шул бәйрәм уңаеннан минем тәбриклисем килә бөтен матбугат белән үзләренең тормышларын бәйләгән коллегаларны, бөтен журналистларны, гомумән шаяннарны, минем хөрмәтле дустым Рамилә ханымны, һәм бүген Рамилә ханымның килгән бөтен командасын. Без менә кем белән эшлибез? Безнең татар мәдәният үзәге бар. Без бик күп журналистлар белән эшлибез. Алар белән эш алып барабыз. Безнең татар милли үзәгендә булган шундый очрашуларны алар яктырталар үзләренең гәзитләрендә, журналларында, телевизион тапшыруларында. Без сезгә бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Сез шундый кыю, менә бүгенге көндә шундый кыю кешеләр буларак, табиблар белән бергә, полиция хезмәткәрләре белән бергә, бер нәрсәдән дә куркмыйча, сезгә тагын да алдагы көнегездә дә исәнлек, саулык телисебез килә. Балаларыбызга гөлшлай елмаеп яшәсеннәр. Менә шушы Рамазан аенда барлык теләгән теләкләр кабул була. Менә минем тагын да бүген әйтәсем килә, нәни кунакларыбызга, сез балалар теләк теләргә уялмагыз. Сезнең хыялларыгыз чынбарлыкка ашачак. Менә бу хак, шуңа күрә менә теләгез, тикшерегез. Кайчан чынбарлыкка аша, шул вакытта әйтерсез. Менә Казан кооператив институтында теләгән идек шул теләкне, ул чынбарлыкка ашты дип. Бер барыгызга да алкышлыйбыз алдан ук. Хәзер инде сезне баштан алкышлар белән
каршы алабыз, аннары җырлагач тагын алкышлар белән сау булыгыз диербез. Минем микрофонны бирәсе килә. Бик яраткан, бик хөрмәт иткән иптәшебезгә, искитәрлек татар җанлы кешебезгә. Менә бит мондый Шаян ТВ-ны барлыкка китерүдә бик зур хезмәт. Бу бит инде дөньяда булмаган әйбер аерым балалар каналы. Татар телендә сөйләшә торган балалар, татар җырларын шундый киң аудиторияга тараталар. Менә шунда бик зур эш алып барды безнең Рамилә ханым һәм аңа микрофон. Бик зур рәхмәт яхшы сүзләрегезгә. Сәлам дуслар барыгызга да. Шаян ТВ каналын сез беләсез инде безнең яраткан президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миниханов ярдәме белән ачылып китте, бераз каушап та киттем инде. Без аңа бик рәхмәтлебез. Чынлап та инде менә бу Шаян ТВ каналына тиздән 2 ел була. 2 ел дәвамында без 24 сәгать дәвамында татар телендә сөйләшәбез, татар телендә җырлыйбыз һәм әлбәттә татар телендә сөйләшәбез. Бүгенге көндә без менә Казан Кооперация институты белән берлектә хезмәттәшлек итәбез һәм бүгенге безнең онлайн концертыбыз да сезгә бүләк булсын. Барлык журналистларны һәм матбугат белән бәйләгән үзләренең язмышларын, һөнәрләре, шундый язмышлары белән язмышларын бәйләгән кешеләрне котлыйбыз. Чынлап та журналист ул һәрвакыт алгысызлыкта, безнең яшь телевизион блогерлар мәктәбендә эшләп килә. Киләчәктә дә менә шулай бергәләп эшләргә насыйп булсын. Кыю фикерле булыгыз, нык булыгыз һәм әлбәттә инде Шаян ТВ карагыз. Бик зур рахмат, хөрмәтле кунаклар, огромное спасибо, уважаемые гости. Друзья, поверьте, Шаян не даст соврать, сегодня в зале нет ни единого человека. Естественно, сегодня мы не сможем услышать ваших аплодисментов, но я думаю, что ваши комментарии, ваши лайки, ваши вопросы сегодня их заменят. Дуслар, шаныгыз, безнең зал бүген чыннан да буш. Алкышлар әлбәттә бүген булмас, әмма сезнең алкышларыгызны, сезнең комментарийларыгыз, һәм йөрәкләрегез алмаштырыр дип ышанып калабыз. Поэтому задавайте вопросы, мы на них с удовольствием будем отвечать. Ну а сейчас усаживайтесь поудобнее около своих гаджетов. Шаян, я тебе тоже предлагаю взять свой смартфон в руки и онлайн насладиться нашим концертом. Дуслар, гаджетларыгыз экраннары янына якынрак утырыгыз, чөнки без башларга әзер. Безнең онлайн сәхнәбездә Амилия Феофанова һәм Илгиз Шейхразиев, каршы алыгыз. Irge gökten, görüşülmez kullarında. Ağlı bir de dağ
А сейчас, друзья, татарский фольклорный рэп. Әзірме, Амелия? Кеттік. Біз едік, өзінікі қыз едік. Басқа түштік, балашадық, летке түштік. Мая ашадық, су бойында су іштік. Көл бойында бой іштік. Иліктен, шелектен, пәрәмәштен, қимақтан, арпадан, бұдайдан, іштер кетер оңайдан. Іштер кетер оңайдан. А сейчас соло от Амелии. Амелия Феофанова, Ильгиз Шейхразиев, бик зур рахмет. Рахмет, бик зур. Амелия, вот здесь пишут, Амелия молодец, зур уңышлар. Амелия, шуңа күрә синнән тагын бер җыр. Сөйләштекме?
Менә шулай була. Амелия Феофанова, бик зур рәхмәт сиңа безнең концертта катнашкан өчен. Без әле обязательно күрешербез. Бик зур рәхмәт. Амелия Феофанова, сезнең онлайн алкышларыгыз. Друзья, если кто-то только что к нам присоединился, я напомню, что мы сегодня проводим онлайн-концерт в честь Дня татарстанской прессы. Шуңа күрә, дуслар, кушылыгыз, сорауларыгызны бирегез, комментарийларыгызны языгыз, лайкларыгызны куегыз, без сезнең өчен матур җырларны башкарачакбыз. Безнең онлайн-концертны Миләүшә Закирова дәвам итә, аны да онлайн алкышлар белән каршы алыгыз. бик шатмын. Һәм әйдәгез инде моңсу җырдан соң дәртле җырга күчик.
Миләүшә Закирова, сезнең дуслар комментарийларны biz һаман да көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт сезнең лайкларыгыз өчен, йөрәкләрегез өчен. Огромное спасибо вам за те эмоции, которые вы отправляете нам сюда, на эту сцену. Ну а мы продолжаем, мы прямо сейчас узнаем, какие песни поет следующий исполнитель во время самоизоляции. Дуслар, каршылыгыз сәхтәдә Сейлент проектының жюри әгъзасы Илгиз Шәйхразиев. Bir-iki gün qamır aşama Külmeginde taptaman bola Biz kütəbiz Düngü klubda İrinlərin qızılğa boya Mində şəşimni maylab qoya Biz kütəbiz Düngü klubda Aşkını Bilberiye atıp aldı köynem Bilberiye jibermiden nemne Ayda bir gezinde basıp durma ene Bu bilberiye duy, bu bilberiye Çık, ayda kız oturmayı bu sorunlardan Bibi Ayda To'g'izga uyga qaytam deysing Taningdan kelar muncha isi Demak softir yosh ko'ngling Kunda garmonni tinglab qo'ysang Ko'krakdan tepgan bitni qo'ysang Yangiridir, yangi ritm turli yoqdan Nişik dostlar, oturup durmayız agar da oturup turasız iken bastığı sözlüğünüzün zor zallarınızda bir balabız eydiniz. Tağın bir qat eydiniz birge. İlgiz, Шәйхразиев, кетмей тұр әлі, міне өзіңні қарап аласың. Қарал, міне бірнеше айында өз изоляцияда ұрттырдық. Нәрселерге үйренерге үлгірдің сен? Бәлки үлгірмедің.
Тыныш кына урын өстендә ятырга өйрәндем, беләсеңме? Бер нәрсә турында уйламыйча кыяр кебек менә шундый менә урын өстендә ятырга. Менә бала чакта һәрберебез теге тынычлык вакытны яратмаган иде. Хәзер барыбыз да яратты шул вакытны. Көне буе беркем рәнҗетмичә, рәхәтләнеп, кроватьта ятып, китаплар укып. Бәлки нәрсәгә өйрәндең син? Әллә шул 2 ай буе кроватьта яттың? Мин беләсеңме, мин үземә музыка яза торган программада эшләргә өйрәнә башладым. Менә шунысы бар, әйе. Менә шундый безнең Илгиз Шәйхразиев, бик зур рәхмәт сиңа. Сезнең алкышларыгыз диясем килә. Без аны бүген ишетә алабыз. Илгиз Шәйхразиев, бик зур рәхмәт. Дуслар, без үзебезнең онлайн концертны дәвам итәбез. Һәм мин рәхәтләнеп сәхнәгә бик матур кызыбызны чакырасым килә. Ул да булса Дилә Хамматова. Дилә Хамматова, Дилә, менә сиңа монда язалар икән. Шундый үзенчәлекле тавыш ясы Диләгә уңышлар бик матур җырлый дигәннәр. Рәхмәт бик. Бик зур рәхмәт сиңа, Дилә Хамматова. Без дәвам итәбез безнең онлайн концертны. Дуслар, әгәр дә сез әле генә кушылгансыз икән һәм монда нәрсә бара дип уйлыйсыз икән, без бүген сезнең өчен онлайн концерт әзерләдек. Если вы, друзья, только что присоединились или не понимаете, что происходит здесь, на этой сцене, почему здесь стою я, почему здесь поют люди, на самом деле сегодня день татарстанской прессы и детский телеканал на татарском языке Шаян ТВ приготовил для вас онлайн концерт. Шуңа күрә, дуслар, языгыз, без сезне укыйбыз һәм әлбәттә җавап бирергә дә
әзір. Біз давам итәбіз һәм сәхнәдә Рәмис Хәкимов. Көтәбез сине. Рәхмәт. Рәмис Хәкимов, Рәмис, қаралы, мұнда сенің фанатларың да бар екен. Дейді, оларға бір-екі сөз айтылы. Сені яратушыларға, сені тыңлаушыларға бір-екі сөз сенен. Мен нәрседер, Мен сізді яратам деймін. Мен сізді яратам. Бик зор рәхмәт сізге. Сіздің бар екенін білмеген едім әлі. Мына қазір бар, бик матур, молодец, Рәмис, әфәрин. Рәмисик деп yazғандар. О, Хәкимов Рәмис, Рәмис молодец. Бик күп комментарийлар бар, онары кіріп оқырсың. Рәмис Хәкимовқа тағын бір қат сіздің ерәклеріңіз, достар. Бик зор рәхмәт сиңа. Өзіңізге рәхмәт. Ял итеп тұра аласың әне. Әлеге. Достар, шуны айтасым килә. Инде алдан ук әйтеп киттем. Монда Сейлән проектының җиңүчеләре белән берләттән дә безнең татар эстрадасының йолдызлары да чыгыш ясый. Менә Илгиз җырлады. Хәзер бездән тагын бер махсус бүләк. Бик шибәр, бик матур тавышка лаек булган Айсылу Габдинова сезнең өчен хәзер бик матур җыр башкарачак. Ушак басып бәкренгенә атлап барам тормыш була. Тирә-якка күз салганда тиреле төстәге уюла. Орта яндырган күперләр, сулдагы яуда упкын әкренгенә атлап барам, хәерлегә булсын юлы. Орта яндырган күперләр, сулдагы яуда упкын әкренгенә атлап барам, хәерлегә булсын юлы. Кырылган күперләрнең ышкыннары күлдән сүрә, әкрен генә барган
Хәерле кичләр, бик зур рәхмәт сезгә, бик шатмын күрешергә, монда булырга, чыгыш ясарга. Чыннан да бик сагындырды аралашулар да, чыгыш ясаулар да. Һәм инде монда булуыма мин бик шат. Шаян ТВ каналына бик зур рәхмәт, уңышлар. Без сине бик яратабыз. Һәм инде киләсе җырым, әйтергә кирәк, мин аны бүген беренче тапкыр башкарачакмын, бик дулкынланам. Бүтән туган көннәр булган кешеләр өчен. Хәзер инде менә туган көннәрне бергә күмәкләшеп, җыелышып үткәреп булмый. Минем үземнең дә туган көнем майда булган иде. Ләкин шушы җырым сезгә бүләк булып барсын. Туган көн. Киттек. Айсылу Габдинова, дуслар, юкка гына. Бик зур рәхмәт, Шаян ТВ.
Юкка гына менә Айсылу бүген минем туган көнем дип җырламады. Аның май аенда туган көне иде. Без сине үткән туган көнең белән котлыйбыз. Без генә түгел, хәтта менә монда Instagramда да язалар. Һәм бер кыз язган: "Рәхмәт бик зур, бүген минем туган көн. Сагдиева Айгүлән." Менә Айсылудан хәзер котлаулар. Шулай итеп, Айгөл, Сагдиева Айгөл, син өчен күңелдән котлыйбыз. Һәм инде Шаян ТВ-ны да киләчәк туган көне белән котлыйбыз. Тиздән 2 яшь, шулаймы? Әйе. Гел бергә яшәргә ясын, котлыйм сезне. Әйе. Менә Айсылу, син инде туган көнеңне үз изоляция вакытында үткәрдең. Менә синнән бер-ике киңәш. Туган көнне ничек итеп, матур итеп үз изоляция вакытында үткәрергә? Бер кеше дә юк, син бер үзең. Ну, бер үзең түгел инде, гаиләң булырга тиеш бит инде. Мин әйтәм, дусларың юк яннарыңда. Ну, мәсәлән, Skype-ны куеп аймы? Или телефон аша аралашып була. Демәк, онлайн. Әйе, онлайн аралашып була, үзеңә тәмле итеп өстәл корырга, ашарга. Иң яхшысы. Менә ашарга миңа калса, үз изоляция вакытында иң яраткан әйбер инде ул барлык кешеләрнең. Айсылу Габдинова, бик зур рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Без инде, дуслар, алга таба дәвам итәбез һәм киләсе җырчыны чакыр алдыннан шуны әйтеп китәсем килә. Бик күптән түгел генә аның Мәйдан каналында яңа клипы чыккан. Шуңа күрә аны карасагыз да бик яхшы булыр. Ул хәзер сезгә бик матур җыр бүләк итәчәк. Әминә Әхмәтҗанова. Киттек. дуслар, әйдәгез бергәләп җырлыйк әле.
Әмина Ахмаджанова, менә синдә дә бик күп комментарийлар язганнар. Молодец, голос супер, очень талантливый. Улыбка вообще огонь написали. Бик зур рәхмәт, Әмина Ахмаджанова. Спасибо тебе огромное. Я напомню, что сегодня мы празднуем День татарстанской прессы вот таким прекрасным концертом от телеканала Шаян ТВ. Мы находимся сегодня на базе Казанского кооперативного института и благодарим их за гостеприимство и продолжаем наш концерт. Достар, менә Инстаграмга яздыгыз, эфирыгызны саклыйсызмы? Беренчедән, без аны әлбәттә Инстаграмда саклаячакбыз һәм сезнең өчен тагын бер яңалык. Бер-ике көннән соң сез аны яхшы сыйфатта Шаян ТВ YouTube каналында карый аласыз. Друзья, через несколько дней вы сможете посмотреть этот концерт в хорошем качестве на нашем YouTube канале Шаян ТВ, поэтому подписывайтесь, как говорится, подписывайтесь, ставьте лайки и нажимайте на колокольчик и получайте уведомления о новых наших трансляциях. Дуслар, без дәвам итәбез һәм хәзер сезнең өчен күпләгән, меңләгән, йөзләгән, миллионлаган бәйгеләр лауреаты безнең Татарстан йолдызы Сәйдә Мөхәммәтҗанова җырлый, аны каршы алабыз. Рәхмәт бик зур. Ой, музыканы сүндерегез. Беренчедән, кадерле дуслар, мин сезне шын күңелдән изге Рамазан айы белән тәбриклисе килә. Тоткан уразаларыгыз, кылган дугаларыгыз кабул булсын иде. Инде икенчедән, бүген безнең матбугат көне. Сезне шын күңелдән котлыйм. Исән сау булыгыз, бәхетле булыгыз. Сезнең өчен татар халык җыры кышларга. Kış aylardan gün
Инде чираттагы җырым попури, татар һәм рус халык җырларыннан. Рәхим итеп тыңлагыз. Bu big yaxşı biyişi, onun büyüğü yaxşı, ondan örnek alığız. Onun büyüğü yaxşı, ondan örnek alığız. Keriye zikeriye kumaya, keriye zikeriye kumaya, keri kuma zikeriye zikeriye kumaya, keri kuma zikeriye zikeriye kumaya. Uçtu konuştu paranya, tüzü что ли вышиваная, зато люблю Ивана, что головушка кудрява. Уж ты бабушка бараня, ты за что любишь Ивана? Я зато люблю Ивана, что головушка кудрява. Бакчаларда шешек атты син утыртканы бирлеген, бакчаларда шешек атты син утыртканы бирлеген, бирлегенме бирлеген, син бит минем бергенем, бирлегенме бирлеген, син бит минем бергенем. Ой, дари дари дам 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 дари дам дам дай. Ой, дари дари дам дам дари дам дам дай. В опале береза стояла, в опале кудрявая стояла, люли-люли стояла, люли-люли стояла. Күпәләкләрдә булса гөлләр тибрәләп микән. Күпәләкләрдә булса гөлләр тибрәләп микән. Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәгем, асыл кышым сандугашым җырлап җибәрәм микән. Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәгем, асыл кышым сандугашым җырлап җибәрәм микән. Рәхмәт бик зур. Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Сәйдә, менә син үз изоляция вакытында нәрсәләргә өйрәндең? Нәрсәләргә өйрәндем? Әйе. Укырга өйрәндем. Дистанцион укырга өйрәндең. Әйе, дистанцион укырга өйрәндек. Аллага шөкер. Бик авыр. Чыннан да бик авыр, чөнки үй эшләре хәзер бик күп бирә башладылар, бигрәк тә рефератлар язырга. Шуңа күрә укыйбыз. Мин инде ике җирдә укуга шикләнеш икеләтә авыррак. Шуңа күрә укыйбыз инде. Тиздән барысы да әйбәт булыр, шуңа Алла күрә бирсен. мәктәпкә дә, институтларга да, эшләргә дә барырбыз. Сәйдә Мөхәммәтҗанова, бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Без инде дәвам итәбез, дуслар, һәм киләсе егетне чакырасым килә сәхнәгә. Ул җырчы гына булып калмый, ул әле Шаян ТВ каналының алып баручысы да. Инсаф Ганибаев, каршы алыгыз. Исәнмесез, дуслар, хәерле кичләр.
Avişağım elle şunda kalgan Ey urman urman Ceygi urman Yigrim öderinim yoluna Karşı çıksa savişağım Şuşu urman boyuna Karşı çıksa savişağım Şuşu urman boyuna Şarap aytıp gilem mırmaylıdan Direy yağın gülbelen olan Ağaç sayın sayrar kışınğa Elle kümünü sağına gibi kurman Ey urman urman Ceygi urman Kümüler yavlak gitken uyulan Yavlan kaytmay kalganlarını Sağlak olurman Yavlan kaytmay kalganlarını Sağlaklarım olurman Dostlar, sizning için yer, sen, рәхим итеп тыңлагыз. Көк йөзендә зәңгәр, күк йөзендә достым, балкып торган йолдыз шикелле. Яшь күңелем сине эзлим, сине көтә минем сөйкемлем. Яшь күңелем сине эзлим, сине көтә минем сөйкемлем. Таң атқанда алысу, таң атқанда достым, ишетәмсің сайрый сандуғаш. Мин дә жырлыйм анның белән бергә, йөрәгемдә кайнар хис тугач. Мин дә жырлыйм анның белән бергә, йөрәгемдә кайнар хис тугач. Yumsam nişindir indi, sen durasın benim karşımda. Kol suzasın, şakırasın göbeğe benim, selimsin aşında varsın da. Kol suzasın, şakırasın göbeğe benim, selimsin aşında varsın da. Bizning uram buylab uzasındı, kuzgatasın yürek yaramni. Yirma turım yer seni bizning uramlarida, tыңlar bulsan gına jürümni. Yirma turım yer seni bizning uramlarida, tыңlar bulsan gına jürümni.
турым ерсіне біздің урамдарда тыңлар болсаң ғына жүрімні рахмет достар. Менә бик дөрес язгансыз дуслар, зур киләчәкле егет Инсаф Ганибаев. Бик зур рәхмәт. Дуслар, безнең концертыбызны давам итәбез. Мы продолжаем наш концерт. Напомню, сегодня день татарстанской прессы. Бүген Татарстан матбугаты көне һәм без сезгә бик күп сюрпризлар әзерләдек дип әйткән идек. Менә хәзер тагын бер махсус кунак. Үзе әйтмешли, зур стадионнарны җыярга хыялланган безнең артист инде әлбәттә халык мәхәббәтенә ия булган Татарстанның ат казанган артисты Алинә Шәрипҗанова. Җырлыйбызмы? Хәерле кич, дуслар. Җырлыйбыз, әлбәттә. Бары синдәгенә Татарстаным бәхетенә илтә юлларым Җир шарында төрле тарафларда матур илләр ямле бәйрәмнәр Бары синдә шатлык горурлыкка әйләнә В тебе земля и воды неспроста Источники здоровой силы Любовь к тебе бессмертна, земля моя С тобой будем мы Твой дух высок, а цель твоя свята Знамена ввысь взлетают часто И лишь твои дороги Татарстан Зовут вперед, ведут нас к счастью Яша Татарстан. Рәхмәт, рәхмәт, хөрмәтле безнең онлайн тамашачыларыбыз. Хәерле кич, тагын бер кат сезне сәламлыйм, чөнки бүгенге чарада мин катнашырга бик шатмын онлайн хәйрия концертында. Һәм әлбәттә бу ел
республикабыз, Татарстан республикабыз 100 еллык юбилей куздыра һәм безнең өчен зур бәйрәм булачак дип өметләнәбез һәм тагын бер кат сезне матбугат көне bütün шәнчеләрне, bütün телевизион компанияләрдә эшләүчеләрне мин бүген матбугат көне белән катлыйм. Ә киләсе чираттагы җырыбызны мин булай барыбызга, bütün балаларыбызга тәкъдим итәсем килә. Чөнки ул туган ягы турында. Без туган ягы турында гел уйлыйбыз. Менә чит илдә дә булсак та, башка регионнарда булсак та барыбер сагынабыз, кайтасы килә. Балаларыбыз да бик сәләтле, үзегез күрә аласыз, нинди сәләтле, нинди талантлы балалар бүген бу сәхнәдә чыгыш ясадылар. Һәм әлбәттә, сәлам әйт, җил. Сезгә, дуслар, һәм bütün балаларыбызга сәлам әйт, җил. Сәлам барыгызга да. Киттек. Минем белән бергә кушылып җырласагыз, бик шат булыр идем.
Алина Шәрифҗанова. Алина, менә син үз изоляциядә, мин карыйм. Изоляция бер куркыныч. Әлбәттә, гаиләң белән карап торам, син гел концертлар бирәсең. Өйдә, ачык һавада. Төрле студиялар. Күпме концерт бирергә өлгердең? Беренчедән, минем 2 балам бар. Әйе. Син аны беләсең, әйме? Менә алар белән тик кына утырып булмый. Шуңа күрә мин шундай рухым минем көчле. Тавышың көчле. Тавышым да көчле, рухым да көчле. Беренчедән мин хәзер Казгик Казан дәүләт һәм мәдәният институтында ассистентура һәм стажировканы тәмамлыйм быел. Һәм шуңа күрә анда әзерләнеш, анда көн сайын ниндидер Zoom дигән әйбер аша чыгабыз, әйе, аралашабыз. Көн беләсеңме, иртән торып, менә инде кич җитә. Вакыт бу 2 ай булды бит изоляция. 2 ай сизмичә үтеп китте. Белмим нәрсә ясадым. Әмма дә ләкин шундай онлайн концертларда катнаштым. Мин бу әйберләрне бик яратам. Һәм тамашачыларыбызга җырлауы шулай булса да онлайн ни аша булса офлайн, онлайн булса. Ул барыбер безгә ниндидер рәхәт бирә. Һәм бүгенге концертыбыз өчен барлык оештыручыларга зур рәхмәт әйтәсем килә. Шаянчыларыбызга дип әйттем. Әйе, һәм аларны әлбәттә зур бәйрәм белән тәбриклибез. Әйе, дуслар, менә хәзер без Алина белән кызганычка сезнең белән саубуллашырга да кирәк. Елама, без перчатка кимәдең? Юк, кимим. Дистанция, дуслар. Әлбәттә, менә шундый онлайн концертлар, онлайн очрашулар әле булачак. Мы еще обязательно встретимся с вами и надеемся, что встретимся скоро не только через экраны ваших телевизоров, смартфонов, компьютеров, на разных интернет-площадках, но и надеемся, что совсем скоро увидимся с вами с глазу на глаз. Менә моңа без шуннан ышанабыз. Тагын бер кат коллегаларыбызны бәйрәм белән котлыйбыз. Шаян ТВ каналына һәм Казан кооперация институтына зур рәхмәтебезне белдерәбез һәм сезнең белән саубуллашабыз. Очрашканга кадәр сау булыгыз. Пока-пока. Пока-пока.